Şunday matur, hisli, mehabbetli atmosfera tantanayda zalda dostlar çünkü Ali İsur Şarifjanov üzerinin birinci mehabbet jimişi Asılbikəgə bağışlap kızı turunda jır-jırlıyım. Seni sersin güller gibi canımızda жылы biri şatlıklardan yaktı yüzü kırsa iyiydi her şakırı. İsur bik kilişe bujur sana, bik urunlu. Әлі әйтергә кирәк бүген Асылбикәнең туган көне дә, аңа бүген 7 яшь. Шушы уңайдан инде без котлыйбыз сине Асылбикә. Әти-әниеңнең куанышы, киләчәктә терәге булып, һәрвакыт сау-сәламәт булып, уңышларга ирешеп, тауфиклы, иманлы, уңышлы, бәхетле бала булып үс Асылбикә. Карәле, синең туган көнеңә күпме кунак килгән. Bütün rüyalarımda kuşku açtın, direğin köpü bülekler. Ulan! Ничек хәлләр? Evet. Син шатны бүген бүләкләр бирделәр сиңа, әйме? Peki. Күп-күп чәчәкләр, уенчыклар шулай бит. Peki. Ә сез Минтимер бергә уйнарга яратасызмы Асылбикә белән? Асылбикә апаң сине яратып уйныймы? Минтимер, ә син күрсәт әле, ничек син апаңны яратасың? Ничек син аны туган көне белән котлыйсың? Яратам дип әйтәсеңме соң апаңа? Әйдә яратам дип әйт. Yavatam. Мама, папа, я вас люблю, желаю вам счастья, здоровья и любви. Gel birge. Башка артистлардан нәрсәсе белән аерылып тора бу пар сезнең өчен, Айгөл? Аларның энергетикасы бик көчле. Алар үзләренә нәрсә кирәклеген беләләр. Бик шундый кыю адымнар белән сәхнәдә алар. Үзләренең эшләренең профессионаллары. Менә нәрсәгә тотынсалар да шуны эшләр. Гөлназ да, Илсур да алар шундый менә нечкә күңелле кешеләр, карап торышка аларны менә алай дип әйтмисең, әйме? У менә Гөлназ аерымына калып сөйләшеп утырганда елап та җибәрергә мөмкин. Әйме, абла бит күрсәтми ул шундый көчле шикелле, әйме, Илсурда менә шулай. Менә шул яклары миңа ошый. Ни дигенә ситуация булмасын, ни дигенә хәл килеп чыкмасын беркайчан да бирешмиләр. Без алар белән кирәлешеп торабыз инде. Бездән дә менә шулай киңәш сорыйлар инде алар. Әйдәгез, әйдә башлагансы икән, алга таба дәвам итәргә кирәк. Ну, бездә опыт күбрәк бит инде барыбер. Менә шуңа күрә мин аларны менә күбрәк поддержать итер өчен килдем монда. Ришат инде музыкаль өлештә ярдәм итә, чөнки бу мюзикл. Мюзикл булгач, музыка өлешләре, театрализация бик көчле, анда музыка артыннан ничек дип әйтим инде, дөрес музыканы җибәреп торырга һәм начеку булырга кирәк, һәрвакыт игътибарлы булырга кирәк. Шуңа күрә Ришат бүген монда. Менә аны инде хөрмәт итеп бик итеп чакырдылар, инде бик дип чакырдылар. Без инде аларны поддержать итеп икебез дә килдек бүген монда. Hatırın kızına, bizi ya bir günde girer.
көндә мәхәббәт нәрсә ул сезнең өчен дисәләр, Гөлназ ничек итеп җавап бирер икән? Беләсеңме, Раза, мин бүген сәхнәдә шундый бер эйфорияга җиткәндә, шундый бер кайф алганда Илсурга карадым да, бүген сәхнәдә мин яңадан аңа гашыйк булдым дидем. Кара нинди шибәр. 8 ел элек ул шибәр түгел кебек. Ниндидер теге. Яшь, шундый 22 яшьлек егет. Ну, ул вакытта да шундый жүләрлек белән булганмы инде, ул ничек булганмы? Анны бит менә шул эйфорияда бара. Инде 8 ел, бу 88 ел кебек. Ничектер, шуңа күрә әйтәм бит, менә бүгенге көндә менә шулай бергә бер тандем, команда, бер-береңне аңлау. Yazmışım yıllarında elle yakardım oğlumu yüreğim kılarında yüreğimde davul kaldı. Илсур һәм Гөлназ Шарипҗановлар концерты дәвам итә. Без инде аларның төркемендәге хезмәттәшләре белән әңгәмәләрне дәвам итәбез. Әле менә безнең музыкантыбыз, баянчы Ильяс, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар. Кайчаннан бирле беләсең бу матур дуэтны? Илсур белән Гөлназны ялгышмасам бер 5 еллап точно беләм инде мин. Күптәннән бергә эшлибез, бик матур дуэт, үзләренең урыннары бар татар эстрадасында. Гомумән сиңа алар белән хезмәттәшлек итү, аралашу, менә бит инде гастрольдә бит инде ул юлларында бергәме уздырасың, башка вакытларны әзерлек мизгелләре. Ничек син алар белән хезмәттәшлек итү? Нәрсә әйтәсе килә, бик гади кешеләр, бик җайлы алар белән эшләргә. Без алар белән сәхнәдә генә түгел, мондай гадәти тормышта да бергә элемтәдә торабыз. Менә үз кеше диләр бит, менә шундый кешеләр. Сездәге талант ул нәселдән бирелгәнме? Дөресен генә әйткәндә, әти, мәрхүм, урын җәннәттә булсын, әйләнеп ятсын. Һәр вакытта да бәйрәмнең теге әйтәләр бит әле. Теге ничектер, теге йөзек кашы, душа компания диләр инде менә. Нияз, минем әти, һәр вакытта да берәр инди пауза булса, мәҗлестә башлап үзенең сүзен әйтеп, матур җырларын башкап җибәрә. Ләкин аңа да карамастан әни минем бик матур моңлы итеп җырлый. Ул бик матур итеп Хәния апаның җырларын җырлый. Кышкы шия. Һәм менә шундый моңлы җырлардан һәм мин менә шуны күз алдымда, хәтеремдә, хәзердә хәтерлим. 30 ничә яшь булса да, 3нче класстан 5нче класска сикерү дигән әйбер бар иде бит инде. 3нче класстан 5нче класска сикергәч, белмим, нишләп миңа җырларга кушканнар анда. Берәрсе tuyup aldım аны, сизеп алдым аны. Мин асында хәзер түгәен генә әйтәлмим. Әни миңа 26 ноябрь көнендә әниләр көне билгеләп үтәлеп инде. Мин моны аерым тукталып әйтәсем килә. Әни миңа шул вакытта әниемнең җылы кочагы дигән җырны өйрәтте. Без аны төне буе өйрәндек. Мин менә бүгенге дә хәтеремдә. Диванның кайда торганы, сервантның кайда торганы, телевизорның кайда торганы, көзгөнең кайда торганы. Һәм без аны әни белән өйрәндек 12-гә кичке 1-гә чаклы. Һәм мин аны барып 5нче класста җырладым. Һәм миңа шунда әйттеләр: "Илсур, нишләп син башлангыч класста җырламадың? Нишләп без сине 5нче класска күчкәч кенә җырлавыңны белдек?" Шулай галегесе мизгелләрдә сәхнәдә Гөлназ Шарипҗанова яңа матур җырын башкара. Бәхет икән елмаеп яшәүләре. Гомумән бу җырның һәрбер сүзе шундый көчле.
Илназ, менә синең кыяфәтеңнән дәйме, халкыңнан да күренеп тора. Син шундый һәрвакыт тәвәккәлсең, кыюсың. Миңа калса син бер нәрсәдән дә курыкмыйсың. Шул ук вакытта кешегә теләгәнен вакытында дөрес итеп әйтә дә беләсең кебек, әйме? Син кешәсең гомумән минем әле шутлап киткән сыйфатлар белән. Ой. Минем турында әйтәсезме сез? Юк, мин әйтик һәрвакытта дөреслек ягымда. Һәм ничектер бу сыйфат миңа һәрвакытта ниндидер бер теге барьер куя иде. Чөнки мин теге әйтәм дә бәрәм, ничек телим, ничек уйлыйм. Анары ничектер инде кешеләр шулай, ул менә шундый, значит, дурфа. Юк, ул дурфа түгел, ул дөресен сөйли торган кеше. Менә әйтик, соңгы 2-3 елда гына ул кеше аны аңлый башлады. Чөнки социаль челтәрләр бит инде бөтен кеше бөтен кайберне күрә, сизә, значит, шунда бит инде менә ничек баш айтырып алып барам, мин теге үземне ниндидер теге шарсан блогер дип тә әйтмим. Мин турдым, бардым теге ул әйберләр теге күп булмаса, ләкин бар гаиләм, бар иҗатым. Иҗатны мин ни өчен чыгарам? Чөнки иҗат ул иҗат, ул эш ул акча, акча ул иҗат. Иҗат ул эш. Менә шушындай бер-берсенә бәйләнгән. Төрле кешеләр бар бит, төрле хәл вакыйгалар бар. Кемдер кабул итмәскә мөмкин, кемдер бөтен аңламаска мөмкин мондай туры телле кешеләрне. Я шуңа әйтәм бит инде ул. Элек әйтик, 8 ел элек сөйләнгән әйбер булса, әйе, аңа үпкәли илделәр, аннарсын мине белән аралашмаган булганнардыр. Менә хәзер ул нормаль күренеш миңа калса, мин үземә тугры булып калдым. Элек тә ничек сөйләгәнмен, хәзер дә шулай сөйлим. Һәрвакытта кешегә бәреп әйтәм, яхшымы, начармы, юк, мин теге коллегалар турында әйтмим, ни турында әйтмим. Хәзер менә шушы концерт турында да әгәр дә бер нәрсә сөйли башласалар, начармы, начар түгелме, әйтсеннәр, мин әйтик теге субъективный, объективный мнение өчен һәрвакытта мин тыңлыйм, кайчан вакытта колак салырга мөмкинмен. Әмма менә хәзер мин түгел әйтә алам. Сез башта чыгып, шушы әйберне куеп карагыз. Шушыны майтарып карагыз, кыланып карагыз. Аннары без сезнең белән сөйләшербез. Шушы концертка килгәндә, хәтта менә монда да мин әйттем, юкка гына шушы сәхнәдә түгел. Юкка гына хәтта менә бүген җырчы ничәдер ел элек Ильвина концертында иде мин. И андагы шоу иде. Мин шулай итеп күзләрен күтәреп, авызым ачып идем. Монда бит күпме көч, монда бит күпме финанс ягы да бар. Ул концерттан соң хәзер ничә еллар узгандыр. Ләкин бүген Ильвина сәхнәгә менеп миңа чәчкәләр бүләк иткәч, мин аны теге кочаклап алып, ул ди, сез шундый молодцы ди. Менә ул минем өчен ничектер менә рәхәтлек, менә мин дәрәҗә дип шутлыйм. Чөнки мин күрдем аның нәрсә шушы сәхнәдә күрсәткәнен. Әлбәттә ул уровеньга хәтле без барып җитә алмадык әле. Ләкин шулай да. Чәчәк гөлләмәләр тутып килгәч, димәксе Шарипҗановлар иҗатын якыннан беләсез, шулай бит? Бик үк якыннан булмаса да яратып тыңлыйм. Нәрсә, нинди булганнары өчен сез аларны яратасыз? Ашык булганнары өчен, чын булганнары өчен. Менә шулай җырларында шулай күрәм. Рәхмәт. Киләчәктә нинди теләктәр җиткерәсегез килә? Уңышлар, бары тик уңышлар. Шулай ук матур җырлар иҗат итсеннәр, безне шатландырып торсыннар. Бик зур рәхмәт аларга барысы өчен дә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Илсур Шарипҗановның бер туган сеңлесе Язилә. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Язилә, әйдә инде син безгә сөйләп кит. Синең туганың Илсур абыяң. Нинди кеше ул?
туган буларак, артист буларак та бар якта безгә әйде бүтән серләрне ачып китәле. Шын дөресен генә әйткәндә, иң беренче чиратта әйтәсем килә, шушы тәүге концертларның иң беренче концертларында тамашачы булып карап утыру минем өчен бик зур горурлык булды. Мин елмаеп, урыннары белән елап та алдым һәм бик шатланып утырдым үз күңелемнән. Һәм инде Илсур абый минем иң зур абыем, бер туган абыем. Без кечкенәдән бирле бик тату яшәдек, һәм инде һаман да шул ук бер-беребезгә ярдәм итәбез. Илсур абый менә хәзер инде алар шул концертлары белән, балалар белән утырып торырга сорыйлар һәм мин ризалашам, һәм инде аларга ярдәм иткәнемә шул ук бик шатмын. Җиңгәшәгез Гөлназ белән нинди мөнәсәбәтләр сезнең бүгенге көндә? Гөлназ апа белән бик яхшы мөнәсәбәтләр, шулай ук без яхшы мөнәсәбәтләрдә яхшы аралашабыз. Алар да шулай ук мине балалар белән балаларны караганда көтеп торалар, балаларны карарга килгәндә мин шулай ук бик шатланып киләм, ярдәм итәм. Һәм инде шулай ук бик шатмын алар миңа ярдәмгә килергә сораганга. Hörmətli dostlar, səhnə arты әйтеп киткәнемчә бик кызыклы, бүгенге тамашада айрыша кызыклы. Менә сез күрәсез монда безнең төзүчеләр төркеме инде хәзер инде ремонт ясарга әзерләнеп торалар. Гөлназ һәм Йосыф Шәрифҗановларның һәрбер номеры бәләкәй бер театр дөньясына сәнгать дип әйтсәм дә һич ялгыш булмас. Димәк, хәзер киләсе номерда ниндер төзелеш темасына багышланган шундый бер кызыклы миниатюра булачак. Шуңа күрә сезнең эш хакыгыз күпме була бүген? Ничә сум тора сездә бер квадрат? 40 краска белән 1 квадрат метр стена буясагыз ничә сум түләргә кирәк? 1700. Гөл образларыңны үзгәртәсең. Шулай ук тәнкыйть сүзләре дә күп ишетергә туры киләдер, әйме? Курыкмыйсың бер нинди образны үзең белән теге ясап карага, үзеңдә сынап карага. Барсы да килешә. Бу минем әлбәттә фикерем инде. Бармы менә бөтенләй бетереп ташлаганнары тамашачылар арасында? Бар, инде һәмишә шундый тамашачылар булуына шатланам да. Кем белән миңа тагын талашырга, кем белән миңа тагын әйткәләшергә. Әйткәләшеп язып утырасыңмы социаль челтәрләрдә син? Язам инде, язам. Но беренчедән, бу беренчедән безнең минус, һәр вакытта берәр кая чыксаң, Илсурны башта чөтен ниндидер таныш егет дип, кырыенда теге бу кем икән дип. Мине бер кашан да танымыйлар. Мин бер кашан да бизәнеп йөрмим булай көндәлектә, образларга килгәндә. Но ничек инде син иҗат кешесе буларак менә миңа бу менә шушындый настроение, менә ярты ел элек мин әйтик шундый бер зур койрык белән йөри идем, әйме. Беренчедән миңа уңайлы, шалт-шылт койрык. Аны инде нәрсә генә дип язып бетермәделәр, значит, тышкан койрыгы, ат койрыгы. Мин әле алан аны белән теге булгыйм, әйбе. Но мин һәрбер әйбердән индидер шоу ясарга тырышам. Син бит артист кеше, син нәрсә белән дә шаккатырга тырышырга тиешсең. Ул бит вакытлыча барсы да. Мине бит нәрсә кеше нәрсә өчен борчыла? Минем шешем өчен борчыламы, нәрсә өчен борчыламы? Сезгә килешми ди. Ярыйсың, сез киеп карагыз, бәлки сезгә килешер. Все, койрыкны вакыты узды, китте бөдрәшешләр, яңа елда мин бөдрәшешләр. Шундый менә һәр вакытта хәрәтемә туры килеп. Илсурга мин менә факт, менә моментында әйтәм, перед фактом. Мин киттем 2-3 сәгатькә, значит, тараш, әйтеп тә торыйм. Кайткач, ул әйтә просто, ну нормально. И бер кашан да миңа начар дигән сүз дигән түгел. Ул һәр вакытта минем яклы, ул белә, мин стиль ягыннан нидер образлар ягыннан һәр вакытта экспериментлар ясыйм, ул аңа значит килешә, туры килә, значит костюм образларына да килгәндә берничә тапкыр күпме була инде ди, моны туда-сюда, барыбер мин үзем телиме, барыбер эшлим мин аны. Барыбер шул күлмәкне мин алам, тиктерәм. Анар гына ди кешеләр, ну нормально дия башлагач, ну ярар инде диге. Ну, ул күлмәкләр дә бит теге әйтик, гомер буе синең белән түгел. Ул менә киттең, все, ул вакытлыча барсы да. Вакытлыча, без дә гомергә килмәгән. Барсына вакытлыча. Чё вот шулай бәреп яшәргә кирәктер миңа калса.
Şaripjanovların tamaşaçıları arasında şulay tanılgan bizning duet. Алар инде безне яраткан шулай Разил Камалов, Хамида Рафина Гайнуллина bir familiya белән әйтәсе киләме, ләкин алар әле һаман да аерым фамилиядә. Ничек хәлләр, кәефләр гомумән? Allahu şükür bizning dostlarımız şunday motor Qozon tomoshachi uchun konsert qo'ygan uchun biz albatta bek shodmiz ham ular uchun suyunamiz chin ko'ngildan. Bu bek suyunishli voqea. Biz endi mana 8 yildan ortiqaymi birga shushlay oila do'stlari bo'lib bek motor etib aralashib yashaymiz. Bizni ular bugun shulay yo'q motivirovать etdilar, ilhamlandirdilar ham tomoshachilarga da bek xush keldilar. Har bir jırlarin jırlab o'tirdik zal bilan qo'shilib. Bu bek zo'r o'ңаш. Alloga shukr biz alarni bayramlardan qoldirgan yo'q, o'rtaq bayramlarni bir etamiz. Alar bizni bayramlardan qoldirgan shulay bo'lib, ijoddosh do'stlar bo'lib, g'ayla do'stlari bo'lib, motor etib yashaymiz. Kelajakda da shulay bo'lsin deydi. Amin shulay bo'lsin. Men endi albatta shunday natijalar yasayım bugun. Neymiş shunday motor tomoshachilar orasında bizning tanilgan populyar artistlarimizni ko'rib, sizning bir-biringizga bo'lgan munosabatingizni tuyib, aymi sizda shunday do'stlik hukm sura. Estradada bu bek kerakli, bek muhim ayber, shunga ko'ra shodlanib, suyunib, endi men sizga rahmatlarimni aytaman. Eskitki show programı bek zo'r rahmat. Nima tilaklar jikrasiz kelar Sharipjanovlarga? Sharipjanovlarga oldagi sayohatlarida shusha o'ngishlar tilaymiz, esenlik, sog'lik, boylik, eng muhimi salomatlik, baxt. Konsert o'zinchalikli, shunday yaxshi. Bunday konsert ko'rganimiz yo'q edi hali. Konsert kishiniki kebek tugul, bir ningday qobatlanmas, o'zinchalikli. Shop konsert. Bek motor. Bilasizmi, yoza İlham abi Yagutin. Bu benim annemning abisi. O bek kritik kishi. O bek o'zining fikrli kishisi. İlsor Gülnaz degan. Konsert bek shab bo'ldi. Bir beylanirlik yerida yo'q. San'atchi, boshqaruvi shim san'atchi, ustarib shumarib bitgansiz. Niq o'ylab yerine yetkirib tirishqansiz. Kelajakda da ijodiy o'ngishlar shulay yo'ldosh bo'lsin. O'zingiz sog' salomat bo'lib birga bolalarni tarbiya. Bu İlham abining birinchi mana shulay искренне ko'ngildan yozgan сообщениесі. Men shunga ko'ra narsaga senada ko'rsatdim mana Roza. Men o'zimni shoqqatib o'tiraman. Men alarmada bergan fotolarni, alar ko'ngilli etib chiqqanlar, yo'l etganlar ko'rasizmi? Nechik Qozon Kremli qarshida piramidalar. İlham abi Yagudin. Salamlar sizga, rahmat motor fikrlaringiz uchun. Motor, kuchli, muhabbatli jir. Boshqaralar hali bizning Ilsur ham Gulnaz Sharipjanovlar. Ol shunday teran ma'noli. Aning aranjirovkasi, aning so'zlari, aning kuyi ham aning boshqarilishi naq bu barning jiri bu. Sizning jir bu. Ayyi, naq sizniki Sharipjanovlar. Ham bu jirdagi sizlardagi kabi sizning de muhabbatingiz, bir-biringizga bo'lgan muhabbatingiz kundan kun artsın. Şu muhabbetinizin neticesi elbette sizin ijodiy dünyangizga da daha da motor o'sishlar ham yangiliklar bersin.
şadman özümün icatdaş dostlarım için. Bu bitini birinci konser. Min alarını bik anlayım. Özümde eleni küp konser koymağaç. Bu bitini bik dolkunlandırgıç momentler. Ondan sonra min bik yaratam şunday teatral konsertler. Bu benim için şunday ayrım bir mucize diyesim kile. Bizim Tatar estradasında ayrışa. Şuna göre min şun köngülümden Gülnaz bilen İlsur'unu tebrikleyim. Onlarning tegimine 300% şu sahnege bark için kuyuları sizildi. Hazır indi barık olga, kurukmuşa, tüplü ayakları bilen atlarga, konsertları tamaşaçılar көп bulsun. Bik motor konsert, bik məğnəli. Barısı da mine tiş tidirlik tügülündü. Gülnaz Şaripjanova әнисіне тәqdim ясый, әйдә әни Исурның барып қолын сорыйбыз дибәйме? Қолын, менә алар бүген бит инде сөйләделәр сәхнәдән. Шуннан да шулай булды. Кодагый, мин бүтән малларымны калдырып, кызынга бара алмыйм диде. Кирәк булса үзләре кайтсыннар. Диде дә инде. Никахны без озна кайда укыттык. Потому что ни өчен дигәндә минем әле үземнең әтием, әнием исән. Гөлназның әби бабасы. Гөлназ инде әби белән бабаны обязательно никахка чакырамга кирәк диде. Шуңа күрә алар Казанга килә алмыйбыз диделәр. Һәм без Ознакайда никахны укытырга булдык. Актанышкадан да килергә якын, безгә кайтырга да җайлы. Шулай итеп без әнинең безнең квартирада, әниләр тора торган квартирада без никах укыттык. Никахларын укыттык 1 июньне буга инде. Никахка хәтле инде танышырга кирәк бит. Ничек никахка киләсең, каясың монда, кайсы кодагый, кайсы әни белмәгәч тоже бик мәзәк була бит инде. Шуңа инде никахка хәтле мәйдан кайтып танышып килергә кирәк дип, шуннан кайтып киттек. Утырды, кайттык, на самом деле кодагый тырт чаба, безгә игътибар юк. Без утырабыз, мәйтәм, кызым менә шушы өйгә авылда кайта торган буласың инде мәйтәм. Дидем дә әйе инде ди. Так, мин инде теге положительный якларын эзли башладым. Мәйтәм, балаларыгызга мәйтәм кайтырга авыл була, каникул вакытында дип әйтеп куйдым инде шул. Bu kızlar bizim en doğru bizim gruppada yaşayan kızlarımız, büyükçilerimiz. Bizim şuşu indi barımızda uğuşlarımız, özümüz gene işlegen uğuş tugul emine şuşu her vakitte bizge buluşup duruşu. Bizim matır kızları biz etnen kızları zıkrayılız ya. Tanış buluruz. Kiev'de tugullar. Sizin gailede gümümen sin degen şeyler kübrak baramı? İşleriniz, halleriniz? Vay, вообще yok. Min İlsur'un sözünden başka bir нәрсе эшләй алмыйм. Менә gaile, менә сәхнәдә башкача күренсә, ул барыбер шулай күренә. Мин барыбер әйтик шундый ут. Илсур әзгенә, шулай күренә, ләкин гаиләдә. Вообще Илсур гороскоп буенча ул скорпион. Теге ул тыныч булырга мөмкин. Ләкин ул теге исендә тота һәр вакытта теге килеп теге мине баса торган. Һәр вакытта теге булай итеп йөри булмый бит инде. Мәйдан туктале Илсур нәрсә әйтер? Туктале Илсур белән сөйләшергә кирәк. Туктале Илсурның фикерен белергә кирәк. Менә булай эшләсәк, сез беләсезме? Менә юк, бәлки сез белмисездер. Менә иҗатта бөтен безнең репертуар ул Илсур туплаган репертуар. Ул менә эзли шигырь, ул бирә композиторга, ул бирә аранжировщикка. Значит, мин ди моны көтеп тормыйм ди, мин бирәм менә шушы аранжировщикка, ләкин киресенчә. Мин ул көтеп торам. Bu aranjrovщикка bir gençe deyip bizning bütün sözler, aytaylik mana shu şiiri forma Ilsur bizning u yoqdan kitap o'qigan kishi. Kitap shu.
хөрмәтле дуслар, Илсур һәм Гөлназ Шарипҗановлар концертында тамашачылар арасында шулай ук без танылган безнең җырчыбыз Фадинуровны да күрдек. Җырчы дип әйткән, хәзер башлана, ул үзен мактаганны гомумән яратмый. Зифат, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кич. Нинди хисләр кичерәсең бүгенге тамашада? Мин бик шатланып отырам әлеге гаилә өчен. Ул бит инде пирамида сәхнәсендә үзләренең концертларын кую һәрбер артист өчен зур дәрәҗә, зур җаваплылык һәм алар бу эшне башкарып чыктылар. Олы кызым белән бергә килдек. Икәү бергә рәхәтләнеп карап утырабыз. Асылбикәне кутладык менә туган көне белән. Алга таба да зур уңышлар насыйп булсын әлеге гаиләгә. Biz mында бүген 3 бала, өчебездә мында, менә сәхнәдә миңа ярдәм итеп бирделәр. Энекәшләр, сеңлекәшләр. Сеңлекәш баланы карый, энекәш чәчәкләрне ташый. Бу бары тик туганлык, дуслык тәрбиясе. Бары тик мин шуннан гына күрәм. Һәм бүгенге көндә кешенең иң кадерле әйбере, иң кадерле һәм юк әйбере ул аның вакыты. Әнгамәт Набаевның шундый бик матур шигыре бар. Мин Башкорт классикасын, Башкортстаннан чыккан җырчыларны, авторларны бик шундый хөрмәт итәм. Яни синең генә вакытың бар хәзер, безнең генә вакыт юк дигән кебек теге ничек әйтергә икән. Без хуабыз һәр вакытта да, менә бүген менә шушы залны күрәсезме? 1000 кеше. Менә күпме гомерен, менә шушы 2-3 сәгатьлек вакытын безгә сарыф иткән өчен һәрбер килгән тамашачыга без бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Без сезгә киләчәктә дә шулай ышанычлы адымнар белән иҗат итәргә, һәрбер клибыгыз белән, һәрбер программагыз белән дә шулай шаккаттырырга Гөл Аллаһ Тәгаләгә ярдәмен бирсен, насыйп итсен һәм сездән гел шундый дәртле, илһамландыручы энергетика ташып торсын дигән теләктә калам мин. Бик зур рәхмәт. Уфадан килгәннәр бит. Күз алдына китерәсезме? Уфадан Казанга безнең концертны төшерергә һәм безнең белән интервью алырга килгәннәр бит. Мәктәбемне сагынам, сабакташларымны сагынам, укытучымны сагынам, авылымны сагынам, әниемне, әтиемне сагынам, әтине сагынам. Син хисле кешесең әйме, Илсур? Хиссе булмаса сәхнәдә булып та алмый. Иҗади кешеләргә ул хиссе булу. Гөлназ гына белеп бетерми. Мин үзем рөлдә йөргән вакытта бөтен машинаның тавышларын, радио тавышларын алып куям да, ябып куям да. Һәм үземчә әти турында уйлап йөрим. Авыл турында уйлап йөрим. Әни турында уйлап йөрим. Үзем кимсеткән, үпкәләткән кешеләр турында уйлап йөрим. Андый вакытлар да булды. Бала чагында, яшь чагында. Бала чакта аңламыйча. Мин менә минем иң үкенгән вакытым туган көнгә чакырган җиргә үзем килмәгән вакытым. Мин ул вакытта тормышның нәрсә икәнен аңламадым. Мин ничәнче класста, 7-8 класста укыган вакыт булганмындыр. Үземнең бергә укыган классташ дусларымны ташлап, менә шушында килегез, туган көнне шушында үткәрәм дип, үземнең башка бер дустым, туганым нәрсәгә аларны чакырдың, бергә үткәрәбез дип әйтүенә, сүзенә ничектер теге колак салып, башка җиргә качып киттек без. Алар килгәннәр. Мин чакырган җиргә килгәннәр. Бүләкләрне алып килгәннәр. Без анда юк. Менә мин сөйлим. Менә миңа хәзер вакыт, менә хәзерге вакытта миңа уят. Мин үземне шундый гаип итеп хис итәм. Менә мин аны сөйлим. Гәрчә бу әйбергә инде хәзер 20 ел вакыт үтсә дә. Әмма ләкин ул синең бары күңел турында яши һәм кырып яши. Һаман минем белән яши ул. Һаман минем белән яши. Һаман минем белән тора ул. Һаман минем белән уяна. Һаман минем белән йокларга ята. Һаман мин аларны күргән саен минем ул әйбер исемә төшә. Мин белмим. Мин үземнең хатамны төзәтә алмасмын кебек. Менә яшьлек вакытта кылган, белми кылган хаталар
менә шундай әйберләргә китерә икән. Без телибез сиңа инде Аллаһ Тәгаләкәй юнәлешен биреп әйме, дөрес юлларны күрсәтеп, шушы үзеңнең үкенечле адымнарыңны төзәтергә юлларын ачсын. Мин аларны бүтән кылмаячакмын. Әйе, без аңа ышанабыз, әмма ләкин ул бит синең бары күңелеңдә яши шушы. Нишләп яши? Мин аларны әле менә теге бер өстәл артына, бер табан артына, бер түгәрәк артына җыялганым юк. Менә үкенәсезме дигән сорау бирәләр бит һәр вакытта да. Менә мин шушы вакыт өчен үкенәм. Дип мин дә әле кушылып җырларга тырышып карыйм әле Шарифҗановларга. Син генә миңа кирәк дип җырлыйлар. Минем инде шушы урында әйтәсем килә. Сез безгә кирәк. Сез безнең эстрадага үзенчәлекле ноталар бизәк бирә торган шундый бик тә кызыклы һәм бик тә матур энергияга тулы парлы дуэт Шарифҗановлар. Афәрин. Sizga bik zo'r rahmat aytasizlar shunday matur konsert uchun. Tavba konsertimiz bilan chin ko'ngildan qatlayim, bik shap bo'ldi. Sizning uchun g'ururlanib o'tirdim. Молодцы. Sizga kelajakda da o'ngishlar tilayman. Yaratamiz sizni. Firuza Hafizova. Rahmat. Илсурга бүгенге көндә әйтәсе килгән 3 теләгең Гөлназ. Сәламәт булсын. Biz bit инде бик күп мәҗлесләр эшлибез һәм бер мәҗлестән чыкканда без ташыйбыз, значит, 4 колонка, значит, насап, колонка, стойка, проводалар, микрофоннар, әлемдә экраны кушылабыз, кушылаймы бөтенсен кофрлар әйтик, костюм. Һәм шунда бер апай басты да: "Ирең исән булсын инде. Басын, син бер үзең бер кашанда булдыра алмаячаксың" дим. Мин аның белән әлбәттә митем, амин дигән шырына ия булып митем, амин, бер үк исән булсын. Бүгенге көндә бер кеше бер нәрсәгә дә бер үзе булдыра алмый. Күпме без бит күпме. Хәтта артистлар да, хәтта башка өлкәдә булса да бер кеше бер нәрсәгә ирешә алмый. Без менә шулай Илсур белән бер-беребезне аңлап, менә сәламәт булсын, иң мөһиме. Башка әйтик, башка кызларга, башка хатыннарга ул карамас. Мин аның өчен инчектер борчылмыйм. Тугры булсын. Ул балаларын үзлеп ярата, юк мине ярата. Юк без бер-беребезне яратабыз. Без бер-беребезгә әйтеп тормасак та, уйси. Вот анда безнең бер вообще юк. Әйтеп бетте, всё. Аталышып, шатланышып. Значит, сәламәт булсын, иң мөһиме. Такансын әйттем. Тугры булсын һәм өченчесе? Янмасын. Мондай концерт әйме, менә берсе ут, берсе су. Менә бер-берсен тулыландырып торалар, әйме сәхнәдә дә, алар тормышта да шундый шаккаткыч энергетика, әйме һәм менә яңалык кирәк дибез бит сәхнәгә. Менә шушыларга инде бөтен өмет. Яңалык китерүчеләр шушылар булыр дип өметләнәбез инде. Афәрин генә диясе килә, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп кайтып китәм әлеге концерттан. Уңышлар аларга шул үзләре сайлап алган юлдан борылмыйча, ул инде мин үзем беләм, ул иҗат юлы бик авыр ул, сикелтәле, мин үзем аны бик үткән кеше беләм. Әмма дә алар бик тырышлар, бер-берсен теге поддерживать итеп, мин бик алар өчен горурланам да һәм алар өчен бик переживать та итәм. Мин уңышлар гына телим аларга һәм шушы иҗат тормышында алар белән бергә иҗат дуслары да шулай ук үзләре кебек булсыннар.
теге бердәмшил, бер-берсенә теге тугры, бер-берсенә ярдәм итүче шундый иҗат дуслары булса, тагын да күңеллерәк, тагын да яхшырак булачак. Piramida ял итү комплексында бүген бик кызу булды, үзенчәлекле булды, мауктыргыч булды, шагу булды. Хәмидә әйтергә кирәк, Шарипҗановлар белән бергә без бүген матур җыр дөньясында, шул ук вакытта театр дөньясына да сәяхәткә юл тотты һәм ул сәяхәт күңелләрдә шундый матур эз калдырды, дусларым. Әйе, бу матур тоятка мин киләчәктә дә шундый тәвәккәл кыю адымнары белән, курыкмыйча, үзләре теләгән уңышларга ирешеп, шундый яңа формада, яңа форматта үзләренең тамашалары белән сезнең күңелләрегезгә матурлык һәм инде әлбәттә сәнгать, иҗади уңышларын бүләк итүләрен теләп калам. Әфәрин, Шарипҗановлар, сезне яратып, хөрмәт итеп туган ТР телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм Мидроза Хәйруллина шушы мизгелләрдә тәмамлыйм, дуслар. Үзегезне саклагыз, сау-сәламәт булыгыз.